сәламнәре юллыйм сезгә, хөрмәтле минем Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Бүген без Туган тел ТТ милли премия тантанасының 6нчы тапкыр уздырыла торган бәйрәмендә, дуслар. Бүген инде яхшыдан яхшы, иң популяр җырчылар, аларның иң сыйфатлы хит җырлары, бүләкләр, барсы да бүген монда тантана итәчәк безнең сәхнәләребездә, дуслар. Ә мин инде һәрвакыттагыча үземнең репортажым аша бу матур бәйрәмнең иң позитив дулкыннарын сезгә бүләк итәргә керештем. Безнең белән бергә булыгыз. İң шәп музыкантлар, иң оста биючеләр Туган тел ТТ милли премия тантанасында инде, дуслар, һәрвакыттагыча 6нчы ел рәттән безнең һәрбер җырчыбызга махсус шушындай статуэткалар да тапшырылачак. Әйе, дуслар, бүген чын мәгънәсендә чәчәкләргә, бүләкләргә тантана иткән бәйрәм хөкем сөрәчәк безнең сәхнәләребездә. Бәйрәмгә әзерлек һәрвакыттагыча бик кызу һәм җаваплы бара, дуслар. Инде безнең җырчыларыбыз көндезге сәгать 3тән бирле килеп үзләренең җырларын кабатлыйлар, әзерләнәләр, бизәнәләр. Шундый рәхәт күңелле бәйрәм кайфы монда, дуслар. Сәхнә арты серләрен мин инде репетиция мизгелләрендә шулай ук сезгә күрсәтергә бик яратам, шуңа күрә ләззәтләнеп карап утырыгыз. Туган тел ТТ милли премия сәхнә артында берсеннән берсе сәер, үзенчәлекле ниндидер кешеләр дә йөри. Сез әле чит планетадан кунакка килдегезме? Әлбәттә. Әлбәттә диләр. Кайдан сез? Марс, Юпитер, Сатурн кайдан килдегез? Аңлашылды. Аңлашылды, сез дә ишеткәнсездер, дуслар, әйме? Ярый, рәхмәт. Ә сез кайсы артист белән чыгыш ясыйсыз? Рамил һәм Рамиля Хайретдиновлар. Рамил һәм Рамиля Хайретдиновлар белән. Аларның клипларында да сез йөрисез биеп, әйме? Шунда килә. Әйдәгез әле шул клиптагы бер-ике хәрәкәтне без тамашачыларга күрсәтеп китик. Алар шундук аңлап калдырлар кайсы җыр икәнен. Әйе, мин уртага басам. Киттек. Мин инде шулай биеп кенә торам. Әйтәсем килә, мин бу клипны үзем дә күптәннән игътибарга алып, бик шундый зур кызыксыну белән карый идем. Һәм инде әлбәттә шушы кешеләр мәйтән буларның ниндирәк микән, нинди телдә сөйләшәләр микән, кайсы планетадан килделәр микән дип бик шундый кызыксыну белән уйланайм. Менә миңа да шундый бәхет татыды. Үзем таныштым алар белән, дуслар. Туган тел телеканалының ТТ милли премия тантанасы гөрләп дәвам итә, бездән аерылмагыз.
Дуслар, бүген инде без Туган тел телеканалының ТТ милли премия тантанасын үзенчәлекле итеп башлап җибәрәбез. Беләсезме, ничек без хәзер Туган телнең иң популяр алып баручылар, иң текәләре барсы да без, әйме Айгөл, хәзер инде сәхнәгә чыгып, матур итеп шушы статуэткалар белән Туган тел телеканалының гимнын башкарабыз. Син әзерме, Айгөл? Әзер. Һәр чак әзер. Бик матур килеп чыгарга тиеш, дуслар, кабатладык инде, үзебезчә тырыштык инде, сыйфатлы, матур гына чыксын. Изге сәгатьтә, хәерле ниятта, дуслар, без башлыйбыз. Туган телем, мол илендә чәчәк аткан гөл. Туган телем, йолдызлы күк ачылмаган сер. Изге сәгатьтә, хәерле ниятта, дусларым, ниһаять без Туган тел телеканалының 6-нчы тапкыр уздырылган ТТ милли премия тантанасын башлап җибәрдек. Җырның иленә сәяхәткә, иң матур текә җырчыларыбызның чыгышларының матур күңелле атмосферасына сезне чакырып калам. Һәм инде алар белән кызыклы интервьюлар, сәхнә арты серләре барысы да һәр вакыттагыча миннән тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллинадан. Телеканалының ТТ милли премия тантанасы гөрләп инде, дусларым, дәвам итә сезнең каршыгызда. Беренчеләрдән булып чыгыш ясады безнең Башкортстан кызы Айгөл Шәрәфиева. Айгөл, хәерле кичләр, бәйрәм белән сине. Хәерле кичләр, исәнмесез? Мин бүген чиксез бәхетле, шушындый зур залда, Башкортстаныбызның күркәм залында чыгыш ясадым сәхнәдә. Бу сәхнәдә мин тәүге тапкыр 2007 елда анда иде нефтяник мәдәният сарае иде. Мин анда тәүге чыгышымны ясаганым һәм инде бүген мин тагын да бәхетле, минем өчен тантаналы көн. Нәкъ шу сәхнәдә беренче үзем иҗат иткән җырым белән чыгыш ясау. Һәм инде әлбәттә шушы милли премияга лаек булуым. Без сине котлыйбыз һәм инде безнең киләсе ТТ милли премия тантаналарында көтеп калабыз. 7-нче, 8-нче, 9-нчысында да әле тотып, рәхәтләнеп синең белән аралашырга Ходаем насыйп итсен. Саңгылаштар иртән сайрый кунып талга тирәккә, кыш күңелен аңлар өчен моңнар кирәк йөрәккә. Тиксин дия, кирә дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә. Тиксин кирәк, тиксин дия, кирә дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә. Тиксин кирәк. Дуслар, тантана дәвам итә һәм сезнең каршыгызда шулай ук бик популяр, талантлы безнең дуэтлы пар җырчыларыбыз, яраткан җырчыларыбыз Рәмилә һәм Рамил Хәйретдиновлар һәм инде аларның чит планетадан килгән дуслары, иптәшләре, хезмәттәшләре. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт сезгә, шулай бәйрәм белән, Туган тел милли премиясе бәйрәм белән. Ничәнче статуэтка бу безнең бәйрәмебездә? Беренче тәүге статуэтка, шуңа күрә безгә бик тә кадерле бу, Аллага шөкер. Чөнки әле безнең кичә генә әле иң беренче тәүге концертыбыз узды Туймазыда. Бүген менә беренче премия. Башкортстанга, Туган телгә, гомумән татар халкына бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, шундый матур иҗатыгыз өчен. Һәр вакыт сездә шундый зауыклы матур костюмнар, һәр вакыт сездә шундый клиплар да сыйфатлы төшерелә, игътибар итәргә кирәк, әйме? Һәм менә шушы образларны менә әйдәгез әле шушы клипка тукталып китик. Кем режиссеры, кем идея авторы дип әйтик инде. Идея авторы безнең дустыбыз Айрат. Менә теге дөньядан килгән кеше булса да инде ул үзебезнеке, Казан егете, минем якын дустым Айрат. Ул режиссер да, биюче дә, безнең бөтен биюләребезне куючы якын дустым Айрат. Бер-ике сүз әйтеп алсаң, ул да таша белә. Айрат, ул Марстамы, Сатурннанмы килдем диде инде.
Юпитер. Юпитердан булды менә, аха. Анда ничегрәксең хәлләр? Бигесе. Бигесе, шуңа сез эссе җирдән килгән шундый эссе идеяларыгыз белән безнең җир йөзендә шәп, шундый нәтиҗәле проектлар, клиплар төшерәсездер инде, әйме? Амин, Аллага шөкер. Эшлибез, алга барабыз. Дөнья тукталмый. Шуңа күрә без дә тукталмыйбыз. Алга. Алга. Сезнең бер сорау, бу клипны төшерергә гомумән күпме вакыт һәм күпме акча китте? Дөресен әйткәндә бер көн китте. Бер көн төп төгәл бер көндә без аны төшердек. Икенче көнне ул инде клип әзер иде. Бәясе 2 сыер бәясе дисәң була. Казанда бер сыерның хакы уртача күпме хакта? Азыр инде менә тамашачылар үзләре санап чыгарырлар. Карап торам да әйме, йөзләре белән дә бер-берсенә шундый туры килгәннәр аларның бит исемнәре дә дуслар әйме, Рамил һәм Рамилә. Гаиләдә кайсыгыз кызу канлырак? Әйт бер иксез. Рамил. Мин кызыканлы, кызыканлы булсам да бик тиз суынам. Рамилә безнең зирәк акыллы, Аллага шөкер, ул бөтенләй җайлап, майлап тора инде. Аңа бик зур рәхмәт. Ул булай кеше алдында күп сөйләми, өйгә кайткач күбрәк ул сөйләй, мин инде елмаеп кына йөрим. Шулай. Һәм сер итеп кенә әйтеп китик әле тамашачыларга, Рамиләгә Рамил 1-2-3 сәгать дәврендә шалтыратмаса, Рамилә бик нык борчыла башлый икән. Бу әле дә шулаймы сезнең гаиләдә? Нәкъ шулай. Көне буена 1-2 тапкыр шалтыратмаса, мине кая икәнемне белешмәсә, мин уже борчыла башлыйм. Кая икән мин әйтәм, бу югалганмы, мондамы, шәһәрдәме дип эзли башлыйм, шалтырата башлыйм. Бу теге килнәш аркасында түгел, киресенчә исән сау микән дип борчылу гына бара тик теге. Ули күрмәгез, ирен тикшереп бирә дип, Аллага шөкер, рәхәтләнеп, дусларым белән дә, якыннарым белән дә һәр вакыт күңел ачып, үз эшләремне эшләп бирим. Башкортстан концертлар залында ТТ милли премия тантанасының сәхнә артын сезгә күрсәтәм, дуслар. Минем артта кемнәр бар икән, хәтта ки мин үзем дә белмим. Алар нәрсә эшлиләр, кем белән эшләр, мин әле үзем дә белмим һәм менә Илнат инде хәзер чыгышына әзерләнә башлаймы? Әйе. Әле ничә бәйсен теге бу менә движениеларың шамисың? Разогрев. Ярый, бүген яңа костюм күреп торам. Бу яңа костюм Уфада булды инде ул костюм беренче тапкыр. Ничә сумга тектердең? Ну, мин бер-берне яшермим, 60 меңнән артык где-то. Шул яшермәгән өчен мин сине яратам да инде, Илнат. Шын барлык, дөресен сөйли торган һәм бик шәп мотор энергетикасы үзенә генә хас, җырлары, моңнары белән без аны озатабыз, мәшәйз решат итеп сине. Ябай малай яңа гына чыгышын тамамлады. Тирләп пешкәнме, укладкамы, ни дә булса бик тырышып чыгыш ясадың. Буга тамашачылар ачылы кабул иттеләрме? Әйе, Аллага шөкер, бик акчаны. Рәхмәт туган тел сакырганыгыз өчен, рәхмәт шундай зурлаганыгыз өчен. Беренче тапкыр бездә премия алуыңмы? Әйе. Соңгысы булмасын дип әйтәсе килә һәм әйтеп китик әле син үзең беренче тапкыр тормышыңда шундый зур вакыйга булды. Нәкъ берничә көн элек кенә шушы залда, шушы сәхнәдә үзеңнең шәхсән беренче концертыңны оештырдың. Нинди хисләр кичердең, нинди нәтиҗәләр күңелеңдә? Әлбәттә тулкынландым беренче угаз. Минем туган көн булды ул көндә, юбилей булды. В общем, халыктан шундай йылы энергия тойдым да, төш шымак үтеп китте концерт. 3 сәгатьлек концерт миңа 1 сәгать тымак кына күренде. Сине шундый ихлас һәм гади булганың өчен ябай малай хөрмәт итәм. Беләсеңме? Бер елны социаль челтәрләрдә шундый видео пайда булды. Әйтер үзең сөйләп кит әле. Син бит анда тамашачыларга барып шундый аларга "Хей!" дип әйтәсе урынга алар янына барып ук төштең шикелләйме? Әйе. Кайда ничек булды? Бәйдә үзең сөйләп кит әле. Ул булды Күгәрсен районы Юмагыжа дигән авылда. Просто минем концерт вакытында халык күренмәй бит инде, свет күзгә яга. Алга сәхнә алдына ныграк кигәйдем, күрмәй яңгыз бастым да төштем дә киттем. Һәм беренче рәттә утырган тамашачылар үстенә барып төштең син. Барып бәрелдем дә, дальше йырлап алып киттем, тордым да, югалып калмадым. Ярый әле кешеләр өстенә барып төштең, бидәнгә түгел. Ну да, кеше хакка алып калды. Гомумән бүтән андый кызыклы хәлләр булганы булмадымы? Гастрольләрдә, концертлар барышында менә үзең исеңдә калган. Күп инде, но ошоны айыру сайыста калды. Антәл уялмыйча социаль челтәрләргә дә салырга кирәк. Күпме кешегә син калса шундый елмаю һәм көлке бүләк иттең. Ябай малай өчен эш тормыштагы иң кыйммәтле нәрсә? Хаулык. Һәм дә бәхет, мөхәббәт.
Мәхәббәт дигәннән нәрсә ул синең өчен мәхәббәт? Һәрбер кеше аны үзенчә күзаллый. Ябай малай өчен мәхәббәт нинди? Төрлесе мәхәббәт ул. Табигатькә карата мәхәббәт, халыкка карата мәхәббәт, һөйгән ярыңа карата мәхәббәт, ата-сеңгә карата мәхәббәт, төрлесе мәхәббәт. В общем, мин мәхәббәтне яратам. Син мәхәббәтле кеше димәк. Ул күренеп тора синең энергетикаңнан. Гаилә хәлеңә килгәндә, син әле безнең Буйдак. Шулай, дуслар, әйе, буйдак. Ни, әле бөтенләй буйдак, әле очрашып, ошатып йөргән кызың да юк. Аралашканым бар. Ошап бетмиме ни, аралашканым бар гына дисең. Окшай. Димәк бар ул синең. Бар. Ябай малайга нинди кызлар ошый икән? Беренчедән акыллы, хөрмәт иткән һәм дә эшчәр, ябай, ихлас, авыл кызы. Менә дуслар, ишеттегезме? Эш сөйгән, акыллы, хөрмәт иткән һәм инде авыл кызлары. Шуңа күрә монда шәһәрдә тулып үскән кызларны без инде читкәрәк итеп торабыз. Үзем авыл малай булгас, миңа авыл кызлары якын. Менә шушы позитив дулкыннарда без инде ябай малайны озатабыз, аңа уңышлар теләп һәм инде бу беренче генә стартаяткан булмасын. Алла бирсә, Туган тел телеканалы гөрләп үзенең җыр-моңнарын тамашачыга бүләк итсен һәм инде безнең тантаналарыбыз елдан-ел тагы да шәбрәк, күңеллерәк һәм яхшырак булсын. Альбина бүген бер туктамый сөйләшә. Әле син кияүең бармы? Мин егетем белән сөйләшәм. Егетем менә егетем хәлемне белеп тора бит. Сәлам әйт әле, монда безнең Туган тел телеканалынан Роза Хайруллина. Әйе, сер итеп кенә хәзер безгә Альбина Килзиярова кем белән очраша ул, ничә ай булды сез очрашканга, кашан туй барсында хәзер сөйләп китәсез. Яхшы гына хәлләр, бик яхшы, яңа елча банкетлар күп эшлибез. Алла бирсә, Ходай барыбызга сәламәтлек, тынычлык бирсен. Главный дөньялар имин булсын. Шулай булсын, Альбина. Юк, шунакта дөресен сөйләгән, егеткә килгәндә булдымы инде, бармы? Якындамы, ерактамы? Якында гына, еракта. Ярый. Бәлки безнең буйдак егетләр кызыксыналардыр. Син әле иреклеме, әллә йөрәгеңне яуладылармы? Мин әлегә ирекле, конечно. Әзрәк пробег бар бит инде үзең белән. Беләсеңме, менә кызыл төс ул мәхәббәтне, шундый дәртне үзенә тартып торады. Шуңа күрә мин инде үлем бүген шундый кызыл төстә булгач, син киләсе Алла бирсә елда мәхәббәтеңне табырсың. Амин, шулай булсын. Алла бирсә, кияүгә чыгып, гаиләләр курып. Менә мин сиңа һәм шайтып кулларымны да йөртәм, миннән яхшы шундый энергетика килә дә һәм син ниһаять гаиләле булачаксың киләсе елда, Альбина. Амин, иншалла. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хыйсыз, яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр, җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Хөрмәтле дуслар, башта татлы тел тапшыруында тәмле ризыклар әзерләп безнең хезмәткәрләребезне сыйлады. Һәм инде йөгереп ашыгып безнең ТТ премия тантанасына да килеп җитте. Изидә Госман, хәерле кичләр сезгә. Исәмсез, хәерле кичләр. Сер итеп кенә әйтегез әле, нәрсә әзерләдегез бүген? Ой, мин бүген яңа ел табынына шундый матур тутырылган гөмбәләр әзерләдем. Гомумән әзерләргә менә хуҗалык эшләре белән мәшгуль булырга яратасызмы? Яратсаң да, яратмасаң да пешерергә туры килә. Яратам, кай вакыт кәефләр булганда бик оригинал шундый тәмле ризыклар пешереп куябыз. Сез менә гомумән тормышта кәефегез гел яхшы була торган кешеме, әллә инде төшенкелеккә дә тиз бирелүчәнмесез? Без бит инде сәхнә кешесе, хис кешесе, эмоцияларга бирелеп алган вакытлар була, бик күңел төшкән вакытлар да була, канатланып йөргән вакытлар да була. Ләкин үземне кулда тотарга тырышам. Иҗат кешеләренә хас нәкъ төнгә таба нәрсәдер эшли башларга, шул ук да хуҗалык эшләренә килсәң дә ничектер шул кичкә таба көч һәм илһам килә бит, көндез эшләмәгән эшләр эшләнелә. Инде нәкъ тә җыр иҗат итү, көй язулар, алар ниндидер җыр сайлап, шуны җырлыйм дигән уй фикерләр төнгә таба килә. Диләр, күбесенчә сезнең ничек? Минем дә нәкъ шулай, мин менә иртә белән минем гәүдәм әле теге организм уянып җитми, төне буе инде сәгать 2-3-кә кадәр мин йөрергә мөмкин. Шул җырлар белән, иҗат белән шөгыльләнергә мөмкин. Һәм бөтен эшләремне күбрәк шул төнлә белән эшлим. Менә шундый. ТТ премиясында сез инде ничәнче ел статуэтка аласыз? 2нче тапкыр алам.
Туган тел милли премиясын һәм Туган тел каналына бик зур рәхмәтләрем. Безне тамашачылар белән кавыштырган өчен, таныштырган өчен, җырларыбызны яңгыраткан өчен зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт, бәйрәм белән. Бәйрәм белән. Dilekler olalmadı, dilekler tabalmadı. Sinirsin mazur dilek, ilkenligi onladı. Otlayız, seni alkışlar. Bәхет, саулыклар dileriz, син ajırlar bağışlar. Бәхет, шатлыклар dileriz, син ajırlar bağışlar. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Башкортстан һәм Татарстан республикаларының халык артисты, барыбызның да яраткан, кабатланмас Татар башкорт эстрадасының феномены Зифа апа Нагаева. Үзенең инде ничәнче Тоты милли премиясын алып чыкты? Ай, 4-5-нче. Сез бу премияларны күз алдына да китереп булмый бит, Зифа апа. Күзгә күз карашып тапшыруның да бит әле ул авторы һәм алып баручысы. Бүген безнең концертыбыз башланганда яңгыраган искиткеч матур гимнның да авторы бит әле ул. Зифа апа, сез безнең проектларны күз алдына да китереп булмый. Менә шундый сорау күптән борчый мине, Зифа апа. Менә иң үзегезнең күңелегездә истә калган җырыгызны иҗат иткән мизгел. Менә мин беләм, автобуста барганда сезнең теге гармошкал автобуста барганда Билар күп булды, ләкин минем темаларда күп булган кебек, бик күп темалар барысы да күңелгә якын, бүтән җырларда якын, ләкин минем бер җырым әниемнең кабер ташына язылган, аның сүзләре дә ул мәңге онытылмаслык, чөнки ул үзе исән чакта аңа шул кадәр радиоларда котлауларга гел аны сорап, ул аңа дан җырлау булды, аңа мәдхия җырлау булды. Мин аның исән чагында аның гимнын булдырдым кебек булдым, чөнки ул безне әти урнында, әни урнында үстергән беренче укытучымда. Әнием өчен дип атала ул. Әнием өчен җилләр какты бураннары, өебезне ишетмәдең дип башлана. Чөнки кешеләренә бәхет кирсә дә безнең кайгы булган. Авырлыклар килгәндә дә һаман балалар дип безне кайгырткан. Бүтән куплетларында, бүтән сүзләрендә һәм üzülеп торган, әрнеп торган йөрәгемне булдырган моңында да әнием кабатлана. Аннан ары инде мин күпме йолдызларга һәм үзем әни турында җырлар яздым, ләкин монысы бигрәк тә булып калды. Аңлыйм, Зифа апа, аңлыйм. Әмма дә ләкин тагы да бер шул тарихка әйләнеп кайтасы килә. Үзем мин аны өстән генә ишетеп калдым. Элекке заманда эшкә барган чагыгызда теге озын гармошка формасында бит автобуслар бар иде. Шунда барганда сезнең күңелегезгә бер җыр килә. Үзегез хәтерлисезме моны? Сез бит инде 1000ннән артык җыр иҗаткан кеше, бәлки хәтерегездә түгелдер. Күбесенең тарихы хәтердә саклана. Ул озын буйлы гармон кебек, күреге кебек, гармонның күреге кебек сары автобуста икенче санлы ул, аны Сипайлова якларыннан йөргән кешеләр бар да белә. Мин Сипайлованың 84-нче татар гимназиясында балалар укыта идем, музыкадан, фольклор түгәрәкләр алып бара идем. Менә шунда барганда бер генә аякка басып бара идек. 2 смена эшлидем, кайтканда бер генә аякка басып кайта идек. Чөнки шул кадәрле халык күп утыра иде. Һәм шунда яз да күрми, көз дә күрми гомер үтте инде. Карадым да тәрәзәгә, кеше арасыннан гәүдәм дә бәләки ишәле. Кеше карасам, яфраклар төшә. Халыкның сызык кына араларыннан яфрак. Көзләр дә килде, әйләнә дә килә җәйләр, әйләнә дә килә көзләр. Тагын күрми калабыз инде дип. Кайтып җиткәнче ыңгыр-мыңгыр шыңгыр нитеп, менә шуннан Хәния килеп, аны күп тә үтми, бер атнада үтмәенче ул килеп, ул җырны алып та китте. Икенчесе Айдар Галимовка Шигән кызын мин шушы автобуста яздым. Һәм ул Шигән кызына клиплар эшләде. Аны халык бик ярата, беләләр. Аның шулай Үзәк базар, центральный рынок дибез бит инде. Шуның тукталышында туктады да автобус озак кына китми тора. Һәм шулай ук кеше арасыннан карыйм инде. Ниндидер бер ханым аны тарихын Айдар белә, Айдарга барысында сөйләгән идем ул вакытта. Кулын тотканда Шигәннәр йөри иде бит элек. Гадалкалар дип әйтәбез. Язмышын сыный бу җегетнең. Эй, шибәр генә бер матур җегетне эләктереп алган. Ник туктатты икән инде моның, мин әйтәм. Монарга бәхет кенә юрарга кирәк. Балакаем, үз бәхетләрең булсын инде. Шигән юраган бәхеткә генә ышанып яшәмәсин дип кузгалып китте автобус. Шулай ук кайттым да кич белән ял итеп баянны алдым да шуннан ул җыр инде мин әйтәм, кемгә туры килә дисәң, шул вакытларда Айдарның инде бик популяр шаклары бит инде. Һәм Айдарга шылтыратам инде бер бик кызыклы, мин әйтәм, җыр туды. Шигән кызы дип атадык без аны. Чөнки ул җегет кеше җырлый. Шигән кызы теге хатыны дип йырламадык. Шигән кызы, ләкин ул аны шигәннәр арасына барып, атлар җиктереп, шигәннәр белән бергә учаклар яндырып, төнгө шигән тормышында ул клипны бастырды. Менә шул ике генә аралык. Син әйткән теге күрекле икенче санлы Сипайловадан йөри торган автобус.
вертись. Мында бит Ришат Тухатулны. Я, ну дик, син бит киемле, карагыз әле. Ришат булгач бит әле тә бойда, хәмәт тотасы килә, сыпырасы килә бит инде. Аның энергетикасына күмеләсе килә. Хәерле кичләр. Хәерле кич. Килеп чыкты инде Роза Хайрун тагын бөтерлә кырыймда дип инде. Итмәкче булган күрмәсәләр дигәнем шушы. Гомән син шатмы мине күрүгә? Бик шат. Мен синең гел шат күрүгә. Я сез әйләндерәсез безне. Матуррак артта кызлар бит. Карта күпме кызлар Ришат. Алар ярсына сине көтеп торалар. Кашан килер микән сахна артында күрерик дип. Гомумән кызлар игътибары, кызлар мәхәббәте. Син монардан ләззәт тоеп яшисеңдер инде, әйме? Илһам алып, менә сине күпме кызлар әле күзәтә, ярата иҗатыңнар. Өйләнмәгәндә булгач бигрәк тәмлесең бит Ришат. Кызлар булмаса бер эштә эшлисе килмәй, честно дөрес әйтәсең. Ярый, ул кызлар бар, кызлар өчен генә илһамланабыз, тырышабыз. Без егетләр, бөтен егетләр минем сүзләрне хуплыйдыр. Ярый, без әле алдагы мизгелләрдә сөйләшеп китербез Ришат Тухатуллин белән. Аның чыгышыннан соң дуслар, шуңа күрә бездән аерылмагыз. Аерылмагыз. Sarnıp dibe yürek, erinip yana yürek. Yalnız itme beni, min asilin suyu girek. Sarnıp dibe yürek, erinip yana yürek. Yalnız itme beni, senin suyu girek. Туган тел телеканалының татлы тел тапшыруының алыштыргысыз алып барышларының берсе Илшат Яппаров. Бүген ничә тапшыру төшереп килдең? Хәерле сәгатьтә Роза, хәерле сәгатьтә хөрмәтле достарыбыз. Бүген 2 тапшыру төшердем һәм 2 тапшыру төшердем дә, йөгереп өйгә кайттым да, тизгенә киендем дә, һәм монда килеп җиттем. Тамак тук, кәеф күтәренке. Аллага шөкер, барысы да яхшы. Үзең дә остарыпганнан остарасың буга инде. Ашарга әзерләргә Илшат бик шундый кызыктырып инде. Төшереп саласың анда социаль челтәрләргә үзең әзерләгән ризыкларны гомумән яратып башкарасың, әйбәт. Әлбәттә, мин бәләкәйдән ашарга пешерергә яраттым. Менә мин җырламаган булсам, сәхнәне сайламаган булсам, мин уйлыйм инде мин бер повар булыр идем, шеф-повар, ниндидер крутой ресторанда. Үзем шундый теләктә дә бар, әйме. Нык итеп артист булып байгач, акча кайтып эшләгәч, үземә ресторан ачырга теләк бар шундый. Бик шәп идея, мин моны хуплыйм һәм булдырырсың да кебек. Илшат Яппаров, әйе, ничәнче тотты милли премия статуэткасы кулыңда бүген? Ялгышмасам, 3-нчеме, 4-нчеме. Әлегесе вакытта 6-нчы тотты милли премия тантана итә безнең сәхнәләрдә һәм миңа калса чынлап да синдә инде бик күп бар, елда интервью алган хәтердә. Бу елны синең иң зур күңелеңдә яхшы эз калдырган уңышың? Ой, Роза, даже әйтә алмыйм инде, андый уңыш булды микән, юк микән? Булгандыр инде, ул хәтерләмим. Димәк, алар синең бик күп. Һәм һәрбер туган таңга шатланам, һәрбер көнгә шатланам, тыныч кичкә, төннәргә шатланам. Мин андый теге юк, менә бүгенге көн шундый удачный булды, кичә көн начар булды дип әйткән юк, ничек дигәндә, һәр көн без рәхмәтебез Ходай Тәгалә безгә, көннәребез өчен, төннәребез өчен, кичләребез өчен, иртәләребез өчен. Шибәрлеге белән, шәплеге белән ут чәчеп торган безнең Башкортстан Республикасының атказанган артисты Гүзәл Әхмәтова. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич барчагызга да. Һәм инде ул 6-нчы тапкыр безнең ТТ милли премия тантанасына чыгыш ясый. Сез безнең ТТ милли премия проекты белән бергә бер адымнарда, бер дулкыннарда, димәк инде 6-нчы тапкыр булгач, һәр елны дигән сүз бу. Гүзәл, сез усал, сез кыю, сез тәвәккәл. Кайсы сүз сезнең күңелегезнең үзегезгә ныграк якын булды менә мин әйткәннәрдән? Ой, усал, тәвәккәл, кыю. Ну, кыю, наверное. Кыю дигән ошыйдыр миңа балай. Усал беркемгә дә ошамый. Үзең беләсең бит инде. Менә әгәр дә шулай ук сәхнә артында тормыштаймы, сез дигәнчә булмаса, сез ничек итеп моны җайлыйсызмы, сөйләшәсезме, кычкырасызмы? Төрле чаклары була инде, Роза. Минем теге кызу хылыклы икәнне мин үзем дә беләм дигән кебек, ул таралып та беткәндер инде. Хәзер алай түгелмен, алай булмасам да хәзер шулай дип уйлыйлар. Шулай электән дигән иткәч, хәзер бөтенләй проблема юк. Алай булмасам да нык рәхәт. Ярар инде аның белән итмибез дип матур гына шулай үзеннән үзе решат итә дә куя вопрослар. Нык рәхәт. Хәзер мин вообще почти Белоснежка. Ну почти. Ну, где-то 65, 68. Ну, булсын 63%. Бу инде яшь барган сайынмы, әллә инде ниндидер үзең үстендә үзең эшләү нәтиҗәсеме, китаплар укумы әллә? Китапны гомумән укыйм инде. Иң китап укучы артист миндер инде ул. Ну,
еллар барган сайындыр дип уйлыйм. Яшь чакта бүтән төрлерәк ул тормышка карыйсың бит инде. Гомумән мин әни булгач, нык үзгәрдем. Бала булгач, ул кеше, хатын, кыз ничектер барыбер үзгәрә икән. Мин шундый тынычландым. Чыннан да, элек ниндидер сүзләрне мин бер дә колагымның кырыннан үтеп китмәсен, бер сүз дә диярсең. Әле йөзләп үтеп китсә дә селкенмим дә. Менә селкенеп кенә дә карамыйм. Шул кадәр бу нәрсә дип атала. Бу пошмас түгел, конечно, Ну, калса сез шул хәтта хәзер хатын-кыз бәхетенә тулыландыгыз һәм шул рәвешле сезнең хукугыз яхшы якка үзгәрде. Шундый нәтиҗә ясап куясы килә. Гүзәл Әхмәтова гомумән җырчы булмаса кем булыр икән? Җырчы булмаса, мин вообще әйбәт врач булыр идем дип әйтәсем килә. Менә мин әйбәт врач булыр идем. Әмма ләкин менә мин дөньяда бер генә әйбердән куркам. Уколдан куркач врач булып булмый инде. Шуңа җырчы булдым инде. Минем бүтән выбор юк. 2 яшьтән сәхнәдә. Шуңа бүтән тормышны белмим мин. Миңа калса сез үз урыныгызда, үз юлыгызда, чөнки күпме тамашачы сезнең җырларыгызны көтеп ала, сезнең чыгышларыгызны шундый матур җылы алкышларга күмә. Гүзәл Әхмәтова булды безнең белән ТТ милли премия. Дәвам итә. Хөрмәтле дуслар, мин сезгә вәгъдә иткән идем, бүген безнең җыр-моңнар, бүләкләр, ниндидер шундый көтелмәгән тантаналы рәвештә безнең хатлар, грамотлар тапшырылу да булачак дип. Хәерле кичләр сезгә. Бу инде безнең Туган тел телеканалының безнең хезмәткәре Азалия Рәшитова һәм Туган тел телеканалының алыштыргысыз генераль директоры Азат Вахитов. Сездән сүзне башлыйбыз инде, Азат Галинур улы. Ничек хәлләрегез, ничек кәефләр? Булай все нормально, кәефләр күтәренке. Грамотамны бирделәр. Хәзер безнең эшне оценить иттеләр. Каян килеп кутладылар, Азалия? Ачыклабрак тамашачылар аңлатыйк әле. Министерство культуры, замминистр үзе сәхнәгә сыгып, Башкортстан Республикасының мәдәнияте өлкәһендә күп елдар намыслы эшләгән өчен шундай грамоталар да бирде миңа һәм Азат Гөлнурышка. Әлбәттә, без бик шатбыз. Шулай безне зурлап килгәннәре өчен, гомумән безнең концертыбызга беренче тапкыр килгәннәре өчен. Күреп торабыз, зал тулы, сәхнә арты гөрләй, сәхнә бизәлеше 1,5 миллионга куйгандыр без дип уйлыйм. Нык тырыштык, сифатлы статуэткалар, яхшы сәскәләр, яхшы бөтә яклап та яхшы булды. Әлбәттә, Азат Гөлнурышка зур рәхмәт, шул хәтлем телеканалды ярата, шул хәтлем аны күтәрә. Сәхнә артында дуслар шул хәтлек үзе рәхәт, үзе кызу, үзенчәлекле сихри дулкыннар монда. Менә әлегесе вакытта минем артымда инде Иркә үзенең супер командасы белән чыгышына әзерләнә. Иркә, мин карап торам, әйдә беренче исәнләшергә, Иркә. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез, хәерле кичләр. Сезнең инде состав әле алышынган дип мине игътибарга алдым. Гитарист егет яңарган. Юкмы? Бөтенебез шул егетләр. Кая тагын бер гитарист егетем? Шул егетләрем, 2 гитарист. Бөтенесен алып килдем, бүген биешләрендә алып килдем. Без бүген Туган тел премиясына аеруча нык әзерләндек, чөнки мин обычно йөридем монда җирләргә. 4-5 кенә музыкантымны алып, бүген инде мин 10 кешене алып килдем һәм инде без бүген бу концертлар залын гөрләтербез дип өметләнеп, ышанып калам. Моңа тиклем гөрләтә генә иде Иркә, бүген инде ул миңа калса бөтенләй күтәреп супер мега гөрләтер. Уңышлар сиңа, Иркә, көтеп калабыз сине. Рәхмәт сиңа, Роза. Гомумән бу тантанага билетны ничә ай алдан алдыгыз? 2 ай алданрак алдык. Үзебез, конечно, җырламыйбыз да, биебез да, но бик матур итеп җырлаган артистларга карарга мөмкин, рәхәтләнеп килдек ял итәргә. Рәхмәт, сез Туган тел телеканалының тугры тамашачысы?
Әйе, рәхмәт. Туган тел телеканалына матур концертлар үткәргән өчен. Яңа җырчылар, яқты матур концерт. Ошай, бик ошай, рәхмәт. Бүгенге концерт сезгә ошыймы? Сер итеп кенә әйтегез әле. Нык итеп ошай. Нәрсәсе шулай нык итеп ошый? Ведущийлар ошай, артистлар ошай, күтәренке кәйф белән концерт карап утырабыз. Кәйфләрегез тагы да күтәрелер, чөнки бу Туган тел каналы оештырган ТТ милли премияның 6-нчы тамашасы, дуслар, исегезгә төшерәбез. Бик җитди итеп карап тора идең, Азат. Мине күргәч кенә елмайдың. Нәрсә турында шося идең син? Эшләр турында һәрвакытта серьезный кеше без бик хат. Гомумән син тормышта нинди кеше менә сәхнәдәге Азат белән тормыштагы Азат аерыламы? Алла, кемне чакырасың син балай иттереп? Чакырам, булай бетерәпләп мине. Дан сер итеп кенә сорарбыз әле. Азат бик аерылмыйдыр дип уйлыйм. Сәхнәдә мин шаянрак бәлкем. Тормышта мин шаянрак. Яратам теге күңел ачырга, мин моңсуланып иргә яратмыйм. Эштигәндә кай вакытта инде теге серьезный инде. Сиңа үз фикереңне гомумән кемгәдер җиткерү авырмы? Мин теге кеше үпкәләтергә яратмыйм, теге андай берәй ничектер без өйрәтелмәгән ката әйтергә яратмыйм мин. Но теге әйтеп мише булдыра алмый торган эш булса, мин әйтәм үз сүземне. Шундай булырга кирәктер тә бу заманда, Азат. Шулай шул. Алайса баштан йөриләр. Мин синеке дигән матур үземнең нык яраткан җырларымның берсе Галиевлар репертуарыннан башкардылар. Инде әлбәттә сезнең безнең яраткан җырларыбыз Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар. Кая булган Рөстәм? Рөстәм статуэткасын алып килә. Хәерле кичләр, бәйрәм белән сезне. Бәйрәм белән барчасында якынлашып килгән яңа еллар белән. Ничәнче статуэтка кулыгызда? Санаган юк, бик күп инде, Аллага шөкер. Хәзер өйдәге теге киштәләрегез шундый статуэткалар белән, шундый индер бүләкләр белән тулгандыр инде, әйме? Әлбәттә, ул һәрбер менә ел сайын үткәрелгән шундый тамашалар әлбәттә ул аерылып тора, әлбәттә. Һәрберсе истәлекле, әлбәттә. Безнең һәрберсендә алар бер-берсенә статуэткалар охшаш, но без аларның һәрберсен аерабыз. Рәхмәт. Менә сезне берегезне аерым күрү күз алдына да китереп булмый. Гомумән менә үзегезгә свиданиялар, нинди романтик кичәләр, өйдән чыгып китеп бергә кайдадыр икегез генә утыру, шундый тантаналары, кичәләре еш уздырыламы? Дөресен генә әйтәм, алайтып бик мәшәкатьләнгән юк. Көпчелек балалар белән ял итәргә яратабыз, балаларны мунчага да алып барабыз, су күрәгә дә шундый аквапарк, шундый бергә ял итәргә. Аларга рәхәт булса, миңә дә шундый рәхәт. Вот менә шулай. Менә булай бит шундый кичләр, әйме, бер-береңнең күзенә карашып кына, шәмнәр кабызып кына сөйләшәсе килгән чаклар. Әллә инде сез көн-төн бергә булгач, андый мизгелләргә барып? Андый ниләргә барып җиткән юк әле. Рузыкаем, андый нәрсәләргә барып җиткән юк, поэтому теге кемдер әйтә бит, көндез дә бергә, төнлә дә бергә дип, әлбәттә, Аллага шөкер, бергәбез, шушы бергәлектән аермасын, иң мөһиме. Менә шулай бергә, бер-береңә кирәк, терәк булып яшәү, шул җитә. Булыр әле аның романтик кичәләре, яңа өйгә күчкәч әйме, Рөстәм? Алла бирсә, булыр әле. Барчабызга да җан тынычлыгы, дөньяларыбыз тыныч булсын, исән-сау булып, җырлап яшәргә, күңел белән җырлап яшәргә насыйп булсын. Илнат Фархуллин, миңа калса, беренче, икенче премияңны тотты. Туган телнеке беренче. Туган тел ТТ милли премиясының 6-нчы тапкыр бәйрәмендә әле Илнат беренче тапкыр алды. Без сине котлыйбыз, Илнат. Минем өчен бик кадерле, беренчесе бөтен гел кадерле. Шуңа күрә киләсе елларда да сез белән күрешеп торырга, шундый статуэткаларны алып торган насыйп итсен Ходай Тәгалә. Әмма инде үземнең яңадан яңа
тырышып эшләнгән җырларым белән сезнең тамашачыны, Башкортстан тамашачысын инде сөендереп торгансың. Насыйп булсын һәм инде синең бит әле тематикаларыңда шундый куәтле генә темалар аласың син, әйме? Чәчәкләр, күбәлек, шундый итеп тамашачыга кертеп җиткерәсең. Бала чагыдан башлап, олы яшьтәге апалар шул күбәлеккә хәзер бөтенесе бии бирәләр. Син репетиция вакытында артта сәхнә артында артистлар сиңа кушылып җырлашалар. Артистлар дәртләнеп бииләр. Гына әйтәм. Юк, чынлап та, менә әйтеп үтәргә кирәк, Мәскәүдәге концертта, әйме, мин күзәтеп тордым. Син чыктың кабатларга гына репетициягә, әйме, һәм барысы да дәртләнеп, менә шулай итеп җырлый башладылар. Күңелдән чыкканмы? Шын күңелдән булмасалар, биеп җырлап торалармы инде? Нәрсәгә кирәк соң ул? Юкка гына сәкенеп җырлап биеп тору. Шыршы турында иҗат итмәдеңме әле берәр җыр илне? Юк, чөнки чәчәкләр темасы әле бетмәгән. Чәчәкләрнең исемнәре бик күп бит аның. Әйтеп бетерәсем килмәй, шушы җәйдә генә 1-2 чәчәк турында шулай җыр чыгарга дип торабыз. Әзер инде алар, әзерләп бетерәсе бар. Ромашкалар булса, Василек дисә дә һич аптырарга түгел. Хәтта ки хризантема дип җырласа да, Илнат Фархуллин аны шулай итеп бүләк итәчәк ул җырны. Тамашачылар дәррәү килеп дәртләнәчәкләр, тулыланачаклар һәм биячәкләр. Карак Зәләнең бит әле хәзер образлары да үзгәреп киткән. Без бит бу костюмда сине беренче тапкыр күрәбез. Яхшы якка инде, яхшы. Зимә дә шулай. Тамашачы инде беренчесе бар, нишләп булайрак дип гел костюмдан гына чыгасы килмәй. Безрәк разнообразие. Синең теге ничек итеп хәрәкәт иткәнеңә караганда, бу костюм сиңа бик килешле, бик урынлы. Һәм бик җиңел дә, үзеңә дә теге комфорттыр. Шулайдар. Шулайдар. Чөнки сине күргәч, иң беренче күбәләк, әйме, чәчәкләр Инстаграмда синең үзеңә генә хас булган эксклюзив хәрәкәтләрең күз алдына килә һәм шуларны эшлисе килә башлый. Син эшлитер, мин әкренләп юлга кузгалам. Мин кайтасы бар. Юк, син биеп дәвам ит аласың. Ярый, шулай инде Илнат янында мине бийсе килә, җырлыйсы килә, күбрәк сөйсе килә. Һәм узатырга кирәк. Рәхмәт, без сине яратабыз. Илнат Фархуллин, ТТ милли премия туган тел. Шулай итеп, дуслар, Туган тел телеканалының ТТ милли премия тантанасының беренче бүлеге тамам. Инде әйтергә кирәк, шулай ук минем дә репортажымның беренче бүлеге тамам, әмма дә ләкин борчылмагыз. Киләсе атнада түгел, бер атнада мин сезне көтеп калам. Сер итеп кенә тапшыруның икенче бүлегендә шушы ТТ милли премия сәхнәләрендәге иң кызу чыгышлар, сәхнә артындагы иң матур серләр, эксклюзив кадрлар сезне көтә, дуслар. Роза Хәйруллина сезгә исәнлек, иминлек, күңел тынычлыгы, мәхәббәт һәм ихласлык теләп, сау булашам.